Кіші ките жыры qola. Әлігі сөзлер легендар шәхіс милли вокаль концертын ғатына негіз салушы Рәшид Уахаповқа бағышлана. Міне енді бір ғасырдан артық оның жырлары холық көңілінде. Ең сүйінішлісі бұл жырларына ешілері башқара. 17 май зур концерт залы 17 Рәшид Уахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале гала концерты. Оештыручылар әзерләнә, катнашучылар бәйгедән алган хис кичерешләре белән уртаклаша. Кішкене шақтан енді папа білен бірге телевизор алдында отырғанда мәйтем, ой, мәйтем, бұлар нешік жырлайлар, мәйтем, мен бұлай жырлай алармын мекен. Ол конкурс турында енді көптен ештікенім бар. Міне Вагапов конкурсаннары, участниклар турында гел Вагаповский, міне алар шундай жырлағандар. Мәйтем, мен анда, наверное, бір қашанда ләкмәмін, тем более жеңмәмін. Татьяна сүзләренчә, бүген ул иң зур балачак хыялын тормышка ашырган. Уахапов фестивале шәһәрләр белән шәһәрләрне, илләр белән илләрне җыр күпере аша тоташтыра. Фестивальдә дөнья күләмендә танылган Италияның Ла Скала опера театры артисты Рузиль Гатин, Марин театры солисты Ойгөл Хисматуллина, Башкортстанның, ә хәзер инде Татарстанның халык артисты Илһам Валиев чыгыш ясады. Мактаулы исемне аңа Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова тапшырды. Мен бит инде шушы фестивальнең махсус кунагы булып йөргән идем. Ничә ел буенча инде шулай мине зурлап хөрмәт итеп Рифат әфәнде инде концертларга чакыра торган. Бу ел ниһаять инде жюри составына да чакырды. Бик матур чыгышлар карадык біз. Бик күп әзерләнеп килгән яшьләр, бик сөенечле, үзебезнең татар телендә, башкорт телендә бик көчле әсәрләр сайлап, яшьләр тырышып матур итеп җырладылар. Шунысы сөенечле, Уахапов фестивалендә катнашучылар бәйгенең төп асылын аңлыйлар. Әрмән егете Аршак Алтунян бу фестивальдә 2нче ел катнаша. Минемчә, мондый фестивальләр булырга тиеш. Чөнки әлегә мондый фестивальләр булгач, яшәсә, халык яши, культура яши, татар культурасы яши. Чөнки бу халык җырлары. Халык җырларына ишетергә тиеш кеше, балалар. Талантлар ел сайын тумаска да мөмкин. Бигрәк тә бит инде Уахапов фестивальләр зур талантлар эзли. Теге киләчәктә сәхнә тотарлык. Безнең бит инде конкурсның шартлары да бик авыр. Бу чын мәгънәсендә профессиональ конкурс һәм таләпләр бик кырыс. Әмма Аллага шөкер бар, талантлар бар. Шөкер, һәр ел Рәшид Уахаповның дәвамчылары табыла. Ә бу елгы фестивальнең гран-при иясе Алмаз Хөсәенов. Ойзилә Батырханова, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.